Безнең һәрберебезнең тамыры, нигезе, рухы авылдан. Авыл үз мөхите, вакыйгалары, тарихы, хәтере белән яши. Анда гомер итүчеләр моңа күнегә, ә киткәннәр сагына, кадерли башлый. Юкка гына авыл диюгә күңелгә әллә нинди рәхәт хатирә, самими хис килмидер. Безгә элек-электән җиде буын шәҗәрәбезне белеп, әби-бабаларыбыз рухына дога кылып яшәү фарыздыр. Татарстан Республикасының Актаныш районында искиткеч табигатьле, гаҗәеп бай тарихлы, кызыклы атамалы бер авыл бар. Ул телдән телгә күчә торган маҗаралы, тетрәндергеч вакыйгалы, кыскасы, тере күзәнәкле Куян авылы. Әйдәгез әле, шундагы гади генә кешеләрне тыңлап, хатирәләнеп алыйк. Аның үткәне халкыбыз тарихы бит. Безнең авылның тарихы инде шаҗәрә буенча 1467 нче елдан башланган ик төбәк дип алдык исә, хәзерге ел белән чагыштырдык исә дә, быел безнең авыл төбәгенең, шушы төбәкнең халык яши башлавына 550 ел дип әйтеп алырга да була. Дөрес, авыл белән танышу аның тарихыннан башлана. Ә ул менә шушы җанлы сөйләшүләрдән килә. Авылның үз хәтере бар. Элек-электән Куянда вакыйганы теркәп баручылар булган. Географик шартлар белән үзгәреп торган кыр, басу атамаларын да хәтерлиләр. Пугач явы, гражданнар сугышы, Ватан сугышы белән бәйле вакыйгалар да күңелләрендә саклана. Данлыклы кешеләре турында истәлекләр дә байтак. Куян авылының исеменә килгән вакытта ул бабаларыбызның инде арасында э, йөргән риваятьләр буенча шушы авылга нигез салган вакытта куян сикереп чыгып киткән дә, шуңа куян исеме кушаек дип әйтеп аталган атаманың дөрес түгеллеген инде э, инде башка бабаларыбызның мәгълүматлы башка мәгълүматлардан да мәгълүм булды бит шуңа күрә инде авылыбызга төп нигез салучы кешенең җитезлеге куян кебек җитез булуы нәтиҗәсендә Аның кушаматы Куян булган, шуңа күрә аның төп эчтәлеге шушы кушаматка кайтып кайта кала дигән мәгълүматлар Әхмәтшәех бабайның э, язган мәгълүматлары буенча да шушы Әхмәзәки бабай элекке мулла бабайларының мәгълүматлары буенча шушы әйбер дә әйтелә. Менә бүгенге көндә безнең Сабит абыйның кулында аның шәҗәрәсендә 18, ялгышмасам, 18-ме, 19-мы буын вәкиле бар. Алар инде безнең Изге Болгар җиренә үк барып тоташкан нәселләр. Һәм инде бүгенге көндә төрле безнең версияләр бар. Авылның кайчан барлыкка килүе, нишләп Куян исеме кушылган безнең авылга. Аның һәркайсы да инде версия генә булып түгел, ул версияне бирүчеләр һәркайсы да үзенең шушы версияне дөрес дип исбатларга тырышалар. Э, безгә, безнең буын өчен аның ансы бик э, түгел, әһәмиятле түгел. Авылыбыз бар, аның тарихы бар. Һәм инде шушы тарихны безнең исәп киләсе буынга да үзебездән бер мирас итеп калдыру. Тарихчы Юнус Йосыпов билгеләп үткәнчә, Куян авылына нигез салу вакыты дип унҗиденче гасыр санала. Бик күп шәҗәрәләрне өйрәнгән галим Марсель Әхмәтҗанов Куян авылы Гәрәй кабиләсеннән барлыкка килгән дип исәпли. Үзебезнең мулла бабай язып калдырган Әхмәтшәех бабайның мәгълүматлары буенча инде өйрәндем дә, аннары соң инде үзем тарихи мәгълүматлар буенча эзләнә торгач, Куян авыл тарихына кагылышлы безнең нәсел шәҗәрәсен эзләгәчтен килеп чыкты, безнең төп нәселебез 1467 нче елны Нижник Гәрәй, Гәрәй волосты булып урнашкан Гәрәй авылына барып таша. Шуңа күрә Шәһри Болгардан ук башлана 1467 нче елда. Шуңа Гәрәй ханнан бирелгән ярлык аталамы инде ул тамга, җиргә хокук бирелгән шушы төбәкнең исенә инде. Аның исе буенча Әхмәтшәех бабай авылыбызның мулласы язып калдырган мәгълүмат буенча һәрбер билгеле урыннарга тимер баганаларда Нижник Гәрәй дип әйтеп язылган печәтле баганалар утырган булган. Шуларның ориентациясе буенча, минем аңлавым буенча инде, Диргушкадан башладык исә дә, Кама буйлап менеп, Буй елгасы бар бит теге Әмҗе кырында, Карман кырында, Буй елгасыннан менеп, Танып елгасына килеп чыккан ул аларның өчен элек хәзергесе Красный, Краснокамский районы тулысы белән инде Нижний Гәрәй җирләренә кергән булган. Куянда з авазын дылаштырып әйтү гадәте бар. Әгәр берәрсе әдәби тел белән сөйләшә башласа, эй, калтык дип үртәргә дә күп сорамыйлар. Әйе, матур, затлы ислам диненә тугры халык яши монда. Аларның хезмәттә ничек берләшүләре үзе бер тарих. Ә менә мәчет, мәдрәсәләре хакында хәзер үк җиткерү урынлы булыр. 1816 елгы перепись населения вакытында инде авылыбызда инде җиде мәхәллә булуы регистрациягә керелгән. Чөнки мәхәлләләрнең төп эчтәлеге зуррак өйләрдә намаз уку һәм дә бер мәчет булуы регистрациягә алынган. Шушы мәчетләрдә инде балаларга дини сабаклар бирү мөмкинлеген дә искәртеп язылган булган инде һәм дә 1826 елда рәсми рәвештә мәдрәсә барлыгы дәлилләп язылган инде һәм дә инде 1842 елда инде ике мәчет ике ман ике мәчет булдыру өчен җирлектә бакалейный лавка да булырга тиеш була урысның указ э, предписаниесендә подпунктында урам якта менә шушында өч класслы беренче э, кадимчә атала бит инде мәдрәсә булган. Соңрак инде 1890 елларда бу якка, урам якка ике класслы җәдидчә, яңача мәдрәсә һәм дә инде Кашафетдин Саймановның аталары, видимо, алар чак кына тарихка кереп киттек исә дә, опять-таки Хальфиннар белән не то бер авылдан, не то бер нәселдәнрәк булганнармы инде, алар инде укымышлы кешеләр булганнар, Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсәсе белән связьда торып, инде шушы авылда га ачылган мәдрәсәләргә инвентарьны да шушында алып кайтканнар һәм дә инде җәдидчә мәдрәсә ачуны да хәлфиннар ярдәме белән ачылып, калай түбәле булулары, загазиннарның складлары да шушы калай түбәле була инде. Авыл халкы инде шушы мәчет, мәдрәсәләрне төзүдә бик нык активлык күрсәтә. Одновременно Чумар дип атала бит инде Танып елгасы буендан инде агач әзерләп аптышып, сал белән инде Агыйдел шушыннан авыл башыннан аккан булгач, сал белән ясап, авыл башында гына җайлы бит инде монда бәйләп ниткәннәр дә, агач үзеннән-үзе кайткан дигән сымаграк кышлыкта боз өстенә әзерләгәннәр дә. Шуның белән инде мәдрәсәләр дә одновременно инде кешеләр шушы агач әзерләүдә катнашкан кешеләр инде үзләренә йортлар да салганнар. Шуның белән безнең авыл бик нык актив, ярдәмчел бер-берсенә инде шулкадәр инде дингә нык бирелгән дип әйтәемме, балаларын белемле итеп үстерергә тырышкан. Хатирәләр буенча беренче мәчет хәзергесе янында үскән нарат агачы янында була. Манарасы юк иде дип искә алалар. Аны авыл халкы тырышлыгы белән Йосыф туйчы мөәзин төзетә. Икенче мәчет беренчесеннән аз гына зуррак була. Аны 1864 елда халыктан икмәк җыеп саткан акчага салалар. 1997 елның 19 декабрендә Куян авылында өр-яңа иман йорты калка. Революцион законнар тормышка аша башлагач, әткәй совет властен якларга тотынган. Әнкәй дин белән калырга уйлаган. Ул динне беркайчан да ташламаска, чөнки ул шуңа укыган. Шулай итеп гомер иттеләр, мин белә башлагач та. Ниләр, клублар, спектакльләр, концертлар куюда әткәй башлап йөрүче, мине ияртеп. Мәҗбүри уку булмады әле ул башта. 30 нчы елда гына укулар башланды, ул чагында инде мин 10 яшьтә. Кырып, сыдырып, Куян авылында күпме 8 яше тулган, олысын, кечесен җыйдылар. Без 50 бала беренче класска укырга керде Куян авылында. 30 нчы елны беренче менә хәтерлим. Кызыл түбәле ике класслы мәдрәсә бинасы бар иде. Аны Харфинлар салдырган. Ни Чирмешән Каенлы авылы байлары инде салдырганнар. Безне укытты Риза Ишморат бар бит язучы, элекке. Шуның сеңлесе Мәрүә апа укытты безне. Куян авылында беренче мәртәбә ун еллык белем алган кеше мин. Уку бетте, балалар күп, укытучылар әз. Безне буйга җиткәнрәкләрне укытучылар итеп билгеләделәр. Аннан соң бәләкәйрәкләрне институтларга укырга җибәрделәр, яисә байлар, байракларны үзләре теләп киттеләр. Мин гәүдәгә җиткән, байлыгым җитмәгән, мин укыта башладым 40 елны. Куянда тулы булмаган урта мәктәп 1936 елда ачыла. Балалар саны 400 гә җитә. Бу чорда укыткан Һади Әхмәтов исеме авыл тарихында теркәлгән. 1953 елда мәктәпкә фронтовик, разведрота командиры булган Мирзаәхмәт Илдаров директор булып билгеләнә. Бик таләпчән, гадел, эшкә оештыру сәләте көчле иде дип искә алалар аны. Бер үк вакытта ул колхозда парторг вазыйфаларын да башкара. Көннәрнең берендә 7 еллык мәктәпне 8 еллык итү турында боерык килеп ирешә. Шул ук көнне Куян авылына яңа мәктәп кирәклеге турында сүз кузгала. Мәктәп ишек алдында авыл халкы җыелыш үткәрә. Агач әзерләргә нигә чыгалар элек? Красный Бор районы, Девятерна, Пиме, Пиләмеш якларын беләсең микән? Дергушкидан җөрмәле инде ул вакытта. Шул яклардан инде безнең колхозлар шул яктан агач әзерлиләр, стройматериал дигәндәй. Лесхоз микән, лесничество әзерләгән 11 бура, усак бура сатып алып кайт, алып инде, шул бураларны алып кайтып, монда урамга тезеп куйдылар да, икенче елны ниләр эшләр беткәч, салдыра башладылар. Яңадан соң елда ул авыл халкына аны тырышып эшләве аны. Бер кешене дә ул карт коры дисеңме, неме, ул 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 вакыттагы халыкның мобильностьны сөйләтеп аңлатып бетермәле түгел. Ничектер ниндидер бәйрәмгә әзерләнгән сымак, шушындый зур сый-хөрмәт әзерләнгән өстәл янына ашыккан сымак ашагалар инде. Шул кадәр халыкның тырышып эшләүлеге. Анда халыкның баштагы менә күпләп килә башлагачтын инде ниттеләр, бүлделәр инде. Уразайлар бер көнне килә инде өмәгә, Илчебайлар бер көнне, Әҗәкүлләр бер көнне, Загазирна бик шәпле, Загазирнада теге ни халык күп эшләйдер или гел кул хезмәте булгач, Загазинада халык күп, бараклар күп янда. Шуның белән һәрбер авылга расписание төзеп, кайсы көнне кайсы авыл өмәгә килә инде. Шушылай иттереп, бер җәйдә, менә считай, Сабантуйдан соң башлаганнар, нигә Октябрь бәйрәменә мәктәпләргә күченеп килделәр инде. Ә мәктәп безнең бик зур тарихи мәктәп. Аны менә шул авылның бердәмлеге булганга, бердәм халкы булганга, 60 нчы елда безнең авылда беренче агач мәктәп, сигезьеллык мәктәп салынган иде. Ул мәктәпкә безнең Уразайдан, Илчебайдан, Әҗәкүл Загадзернадан балалар килеп укыдылар. Дүртенче класстан сигезенче класска хәтле. Ул гөрләп торган мәктәп иде. Һәм авылыбызның беренче тарихында язучы шушы мәктәпнең ул вакыттагы директоры Илдаров Мирзәхмәт абый. Ул безнең тарих укытучысы әле, мин хәтерлимен, ул безгә бер дүртенче класстамы соң миңа безне укыткан иде. Авылның беренче тарихын язучы да Әминә апай тормыш иптәше белән бергәләп алар башлаганнар. Без китап язуда аларның җыйган тарихи документларын бик нык күп кулландык. Ә сөйләр, күрсәтер әйберләр күп Куянда. Аның халкы туган җирен яратып гомер итә. Ә табигате монда һәр калкулык, чишмә, басу, чокыр, хәтта юлларның да атамасы бар. Гаҗәп. Көнчыгышка карап китсәк, сул якта беренче кымызлык чокыры. Басулар, Әтмән, Төгәй. Элек телдә булган Көмеш бабай басуы атамасын күпләр хәзер хәтерләми дә. Ә Көмеш бабай яшәгән йорт Бәләкәй чишмә янындагы тау буенда урнашкан була. Ерык басу, сулы шайтан чокырының көнбатышка Телле тауга кадәр ара. Көньяк чигеннән Илчебайга ат юлы киткән. Сулы шайтан чокырының көньяк-көнбатышка киткән ягын Биккол тарлавы дип йөрткәннәр. Ә Шәрипкә китә торган юл арасында Истәк басуы. Шәрип тавына хәтле Мотай басуы урын ала. Соңрак аны Каланча басуы дип тә йөртәләр. Гомер-гомергә авыл халкы табигать белән бергә булган. Табигать кочагында бик ярата Куян авыл халкы. Без яшь чакта ук булган. Башта су буенда, көймәдә, аннан болай тау башында Аннан Сабантуйга та җыеннар ул чагында, Сабантуй түгел, җыен. Җыеннарга барып тоташа, шулай итеп ял итәргә бик ярата торган халык яшәй иде Куянда. Сугышта гына кырылып беттеләр, ни, бушап калды. Куян авылы бушап калды сугыштан соң. Бик әз кеше кайтты. Менә безнең 24 бала 4 классны бетергән идек, шуның 12-се ир бала. Шуннан өчесе кайтты, тугызы кайтмады. Мулланур ага Бәшәров язмасыннан карасак, Куян авылыннан 1905 елгы Беренче Япон сугышында ике кеше, 1913-1917 елгы Герман сугышында 28 кеше, 1918-1920 елгы Гражданнар сугышында 40 кеше, Бөек Ватан сугышында 118 кеше башын сала. Сугыштан исән кайтканнар Спектакль куярга уйлыйлар. Ул вакытта сәхнәләрдә укытучыларның чыгыш ясауларын кузгату турында әзрәк матбугатта да сүзләр дә булды да, Хәйдәров абый, өлкән кеше, аның дүрт баласы бар, сугышка кадәр туган, бишенчесе кайткач туган. Нәгыймә апа бар, аның хатыны, тоже укытучы, аның белән бер яшьтә. Шулар җыйналашып, сүз берләшеп, укытучылар белән хәзерләп спектакль куйдык. Авылда 1965 нче елда беренче тапкыр клуб салынган. Инде элек-электән үк Куян авылы халкы дәртле булган. мондый чараларны үткәрергә, җырга, биюгә бик оста булганнар. Һәм алар кичләрен эштән соң менә шушы калкулыкка, тау итәгенә җырларга, биергә, күңел ачырга җыела торган булганнар. Элеккедән калган безнең яратып уйнаган биш капкалы, йөзек салышлы, парлашу уеннарын яратып башкарганнар инде. Спортка да гашыйк Куянавыл халкы. Электән үк шулай булган, хәзер дә менә кышкы спартакиадалар үткәрелә. Җәй көне дә Сабантуй вакытларында безнең Куянавыл командалары беренче урын алалар. Спартакиадаларда 6 ел рәттән менә ярышлар үткәрелә. 6 ел рәттән инде без менә Васил абый исеменә, Сарвар Васил абый исеменә кубок булдырылды. Ул кубок бездә, менә клубта тора ул. Эше барның ашы бар, ди халык мәкале. Куян авылы һөнәр ияләре күп булу белән дә данлыклы. 1913 елда авылдагы 129 гаиләнең 134 кешесе төрле шөгыльләр белән көн күргән. 50 хуҗалыкта пләтүнкәләр үргәннәр, 10 оста ат арбалар ясаган. Балта остасы эшенә дә бик маһир була Куянлы халкы. Мәчет салучылар, тегермәнче, тегүче, калайчы, кирпеч сугучы, тукыма тукучы, итекче, балыкчы, дәвам итсәк, озак санарга була. Куян авылы ул урнашып калсаң, табигый ягы белән үзеңнең яныңа асарлык рәтләр бар. Күлләр бар, балыгы бар, басуы бар, бәләкәйрәк булса да, аннан иген үстереп, аннан соң терлек асрарга болыны, терлек йөрердәй җире бар. Кая гына барсаң да, эшләмәй генә ашау булмаган да ул. Һәм киләчәктә дә булмас. Әгәр дә безнең авылларга күбрәк яшьләр кайтса, менә шулай иттереп авылларның киләчәге бетми. Авыллар яшәячәк инде. Һәм мин дә инде менә үземнең бурычны әйтеп шул үземнең туып үскән авылымга дөнья корып, шунда гаилә корып яшәргә булдым инде. Һәм инде шул яшьләрнең эш юк дигән сүзләренә әйтер идем. Теләк булса, асын да булдырып була инде. Яшьләр бик күп кала башлады авылда. Соңгы 2 елда ялгышмасам бер 15ләп яңа йорт калкып чыкты. Хәзер буш урыннар кайчандыр шәһәргә киткән, авылны ташлап киткән или Әби, үлгән әби-бабайларның урыннары уже калып бармый барысына да теге шундук я авылдан чыккан, авылда калган яшьләр или уже читтән кайтып шушы җирлектә төпләнергә теләгән авылыбызның ярчыклары кайтырга теләкләрен белдереп торалар. Куян авылының иң беренче табигате, әти-әниләребез шушы авылда, шушы авылда үстек. 8 ел Чаллыда укып, эшләп кайтсам да, бары шушы авылга кияүгә чыктым. Куян авылында туып үстем. Укуымны укып бетергәчтән авылда калдым һәм кияүгә чыктым шушында. Куян авылы табигате бик матур, шунлыктан Куян авылында гашыйк булып, шунда яшәргә калганмындыр дип уйлыйм. Хәзерге вакытта әле читтә торсам да, һәр атна саен сагынып, әти-әниемне сагынып, авылымны сагынып кайтам. Һәрбер ялларны көтеп алам. Мин генә дә түгел, һәрбер яшьләр көтеп ала дип әйтә алам, ышанып әйтә алам. Чөнки барыбыз да авылны яратабыз. Менә безнең дән яшьрәк егетләр, кызлар бик актив. Безне һәрвакытта да, бөтен башлангычта да хуплап торучылар. Алар дәвам итәрләр, аларның балалары. Менә шушы дәвамчыллык булса, Алла бирса, безнең авыл яшәр һәм аның киләчәге бик якты булыр дип әйтәсем килә. Җем-җем итеп таңнар ата, Ал нурлары Дыха күлендә. Җан җылысы биргән җирем, Син бит минем йөрәк түрендә. Шатлыгым син, җаным терәгем, Җиде күле Куян авылы. Китә алмыйм, синдә калам, Туфрагымда гомер тамыры. Шатлыгым син, җаным терәгем, Җиде күле Куян авылы. Китә алмыйм, синдә калам, Туфрагымда гомер тамырым. Кул арасы тавы биек, Калкып калган ахры гасырдан. Ай кояшта балкып чыга, Авылымның тавы артыннан. Шатлыгым син, җаным теләгем, Җиде күлле Куян авылы. Китә алмыйм, синдә калам, Туфрагымда гомер тамырым. Шатлыгым син, җаным терәгем, Җиде күлле Куян авылы. Китә алмыйм, синдә калам, Туфрагымда гомер тамырым. Чишмәнең суын эчеп, Уятамын яшьлек хисләрен. Хыялларым чынга аша, Шул чишмәнең эчсәм суларын. Шатлыгым син, җаным терәгем, Җиде күлле Куян авылы. Китә алмыйм, синдә калам, Туфрагымда гомер тамырым. Шатлыгым син, җаным терәгем, Җиде күлле Куян авылы. Китә алмыйм, синдә калам, Туфрагымда гомер тамырым. Китә алмыйм, синдә калам, Туфрагымда гомер тамырым.